Барлыгыбызга кыямәт көнендә иншаллах булачак шафаатчыбызга, сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дуаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе ва салаваты ирешеп торсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннан соң сезне тақвалыкка чакырам. Тақвалык Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәп, аның тыйганнарыннан тыелып, үзеңне Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан ва газабыннан саклау. Ул безнең иң зур вазифаларыбызның берсе булып тора. Тақвалык безне юктан бар итүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең хакыдыр. Ислам дине динебез камил һәм ул һәр хак иясенә дә аның хакын кайтарырга, һәр кемгә үзенең тиешле урынын, дәрәҗәсен бирергә чакыра. Әмма кешеләрнең эшләрендә утырган мин-минләре, нәфис һавалары нишләптер күп вакытта үз кайгыларын кайгы дип күрә, күбрәк үз хакларын кайгырта. Хәтта вагазларның да үзебезнең хакларыбызга табылганнары нишләптер күңелгә якынрак килә. Нишләптер әгәр дә вагазда безнең хакыбыз әйтелсә, безнең урыныбыз күтәрелсә, безнең дәрәҗәбез киелсә, ул вагаз безнең күңелгә бау һәм май булып ята. Бер мәктәптә укытучыларга вагаз сөйләргә баргач, вагазны ике өлешкә бүлде. Бер өлешендә остазларның исламда булган дәрәҗәсе турында сөйләде. Ничек итеп динебез ислам укытучы дигән затны зурлый. Ничек итеп Риза Фәхретдин үзенең шәкертлек әдәбе дигән китабында гыйлем алучы шәкертләр остазның өенә карата аяк та сузып утырмадылар. Хәтта остазның балаларын да аяк белән басып каршы алалар иде дип шушы сүзләрне китердем. Беренче өлешендә укытучылар хакы, икенче өлешендә укытучылар өстендә булган зур әманәт, вазифа балаларның тәрбиясе. Балалар каршында җаваплылык турында сөйләп, соңыннан валлаһи дип әйтер булган һәм үзеннән бер нәрсә эстәмим, шушы җыенны оештырган укытучы килеп, вагазының беренче өлеше өчен бик зур рәхмәт белдерде. Ләкин икенче өлеше озынга китте диде. Ни өчен? Чөнки икенче өлеш анда башкалар хакы, ул кызык түгел. Ә беренче өлеш синең нәфесеңә рәхәт, үз хакыңны ишетү, үз хакыңны тыеп тору. Хәтта җәмәгать җомга хутбасында, хәйр хутбаларында да гадәттә хутбадан соң килеп, еш кына рәхмәт әйтүчеләр бар, Аллаһ разы булсын. Ләкин җәмәгать кемнең хакы зурланса, күбрәк шулар. Ни өчен? Чөнки безнең табигатыбыз. Бу безнең табигатыбыз, бу безнең ишебездә утырган нәфсебез. Шуңа күрә әгәр дә бер урынга килеп, Аллаһ Тәгаләнең Коръәндәге әти-әнине зурлау турында аятларын укысаң, аны бөтен әти-әни тыңлый. Балалар тыңламаска, ләкин әти-әниләр тыңлый. Аларга ул шулкадәр рәхәт. Әгәр дә ир хакы турында сөйләсәң, бөтен ирләр колакларын тартып тыңлый. Хатыннар йоклый. Ә бит мин ир хакын ирләргә сөйләмим, хатыннарга сөйләм. Әгәр дә хатыннар хакына керсәң, никахларда хатыннар турайып утырайып, Ходан уяна. Чөнки аларның хаклары сөйләнә. Остазлар хакы турында сөйләсәң, остазлар тыңлый. Шәкертләрне сөйләсәң, шәкертләр тыңлый. Җитәкче хакын сөйләсәң, бөтен җитәкчеләр тыңлый. Кади халыкны сөйләсәң, җитәкче тыңламый, кади халык. Менә шулай итеп, һәр кем үз хакын эзли. Һәр кем үз дәрәҗәсен, үз кайгысын кайгы дип күрә. Һәм җәмәгать чыннан да хәтта бүген шуны әйтергә кирәк. Күп кенә мәчеткә, һәм ул безнең диндә генә түгел. Ул шул ук чиркәүгә килүчеләр, чиркәүгә йөрүчеләрне һәм аны чиркәүдә эшләүче атакайлар да әйтәләр, башкалар да әйтеп торалар.
kimningdir ishi bormi, tigilay tashlab qo'y, bulay tashlab qo'y, biznes bormi, kibitda bo'lishga yo'q, savdo bita, oxir shikda mashitga kelib qo'y. Shundan so'ng ishlarim yaxshimasmikan deb umidlanib, kimgadir vrachlar, tabiblar analizlarni bek nashar aytganlar, bek nashar ovulga topganlar, mashitga kelib narsadir umid eta, Alloh taoladan so'ray, narsadir kuta, jamoat kimgadir tekshiruv kelgan uyushmaga, odatda biror uyushmaga tekshiruv kelsa, Shotiratlar Hazrat duo qilsinlar, bizga tekshiruv keldi deb ham boshqalar. Albatta, bolamiz og'irg'ach mashitga kelmagiz deymiz, kelamiz. Alhamdulillah, biz Allohga bitam bizning kelish zotimiz yo'q. Hatto futbolga tog'mishlar Alloh taolo Qur'oni Karimda aytdi, turmush bitirib qilsa, ishlarini og'irlik kelsa ularga rahmat qiladi. Shunga ko'ra biz bir kunga kelamiz. Biz aytamiz, kelamiz deymiz. Lekin jamoat dinning negizi bu qo'yan narsalar Allohga tugul. Dinning negizi o'ziga bo'lganini beradi. Chunki Alloh taolo senga bergan edi. Vaqt, umr, yoshlik, mol, mulk, aql, zehn, salomatlik bu senga bergan, sen olmasligidan hozir shuni Robbim rizo qilishni beradi. Hatto jamoat 90-yillarda hali namozlarga boshqa, hali yoshlar din yo'lina kelib borgan vaqtda, hatto masjidda jumbolardan chiqqanda, hali xatirlik tavba masjididan chiqqanda bizga kelib so'raylar edi. Siz unda ishlab berasiz. Sizga u masjidga borgan uchun narsa beradilar, namoz o'qigan uchun pul to'laylar deb shunday ma'nosiz so'rovlar berar edilar. Ham shundan jamoat mana kishi onun tabiati narsalar hatto minbarga minib nimadir bir izgilikka chaqirasi bo'lsa-da, har bir kishi bitta hazrat o'sha izgilik uchun bir izgilik va'da etib bir hadis o'qimasmikan. Mana bu izgilikni ishlasa, menga shuni bilan qaytar deb bir oyat keltirmasmikan deb biz jamoat bu vaqtda hatto qiladigan izgiligimiz uchun narsa ko'tarib o'zimizga nimadir foyda ko'taramiz. Hatto kishilar qurbon chalganda da so'raydi, men hozir qurbon chalsam 5000 nimachilari sariqni olib so'ysam, menga narsa bo'lmaydi. Menga narsa kelmaydigan havodan. Shunga ko'ra jamoat bizning xalqda hali bek ko'p qurbon, nazr qurbon. Bek ko'p kishi nazr qurbon chaladi. Unday tugul ne uchun? Chunki u nazr qurboni anadan so'ramning qurboni. Bu shart qo'yadi. Agarda bolam tirilsa, yana qurbon chaladi. Agar men tirilsam, bolam armiyadan ism qaytsa, qaytmasa yo'q, qaytsa chaladi. Shunga ko'ra jamoat ko'p vaqtda kishi o'zining nafsini oladi. O'z maslahat deb ko'rib olganlarni ishlaydi. Albatta bu tabiiy narsa. Hammanda foyda yo'q degan bo'lmaydi. Bizning nafsimiz Alloh taolo yaratgan ekan, bizga bergan ekan shahvat, minimizni bergan ekan, uning xayrliligi bor. Agarda yigitlarimizda nafs shahvat qo'ymoqtirmasa, ko'plar ilinmas edi. Ko'p qizlarimiz kevashmas edi. Ko'pisi bola topmas edi. Nikohlar bo'lmas edi, oilalar bo'lmas edi. Shunga Alloh taolo bizga nafs berdi, shahvat berdi. Mol mulk, savdo bo'lmas edi. Lekin jamoat dinimiz nafs havomizni, minimizni yeganlarga chaqiradi. Ham har vaqtda o'zingga nimadir foyda qilib, o'zingga nimadir maslahat qilib kelishingcha berga beradi. Iymon Alloh taolaga din tutib, ibodatning negizida narsadir olib tugul. Gerisincə fidakarlık. Nəsə o fidakarlık? Fida olsun. Əniyim, həmətiyim, senin düşündük sahabələr dilə dərəm olanlar sevgili Peyğəmbərimizə. Fida olsun, canım, malım, tənimlik dilə dərəm olanlar. Fidakarlık, yəni üzündə olğanlıq qurban edir. Üzündə olğanlıq özünə gerek olsa da üzüb, dartıb, kesib Allah yoluna, Allah rizalığına şükür.
qadrli bo'lgan narsani Robbing rizoligi uchun beru, mana bu fidokorlik, bu dinning negizi. Ham Alloh subhanahu va taolo ansarlar to'g'risida aytdi, qachon ansarlar Madinada yashagan musulmonlar bo'sh qo'l bilan bir narsasiz Makkadan bo'lgan muhojirlarni qabul etdilar. Ularning uylari shu qadar zo'r tugul edi. Ular uylarini bo'lib yarısına muhacirlarına kırptılar. İki sarığı olsa birisini şuna verdi. Kızasında iki din akşası olsa birisini yüzüne kaldırdı, birisini ama verdi. Allah Teala'lar turunda nerse dedi? وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ Üzlerine gerek olsa da, üzleri de muhtaçlıkta olsa da, Allah üzerine arayıp başkalarına üstünlükünü kubrek verdilerdi. Allah kubrek üstünlükünü başkalarına verdilerdi. Mine bu cemaat Müslümanların asıllığı olur. Allah-u Teala'nın kişileri, Peygamberler Aleyhisselam kişilikini en büyük hak, büyük Rabbimizle onun hakına şahırdılar. Bir Allah Teala'ya ibadet kılıp, bir onun kulu bulup buna yaşarga dediler. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ayette وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا Allah Teala ayette her bir halka, her bir ümmetke bir elçi jiberdim, peygamber jiberdim. Neydi maksat bilen? اَنْ اِعْبُدُ اللّٰهَ وَاجْتَنِبُ الطَّاغُوتَ Bütün kişilerini de Allah'a ibadet kılırız. Siz Allah'ın kılığına ne kadar tügül, ay ne kadar tügül, yıldız ne kadar tügül, kıyaş ne kadar tügül, ut ne kadar tügül, su ne kadar tügül, bu dağda, ağaç da tügül, şişme de tügül, izbecan da tügül. Siz Allah'ın kulları, Allah'a ibadet kılırız, amandan başka zatlarga ibadet kılıdan başlarlarız deyip, şu maksat bilen çıkardılar. Hem şu maksatını peygamberler konuşma aşağılar. Alar kişilerini bir Allah Teala'ya çağırdılar. Hiçbir peygamber gelip, "Mine men sizni dinga ayda meni oshadingiz endi, ayda meni huzurlaringiz endi, ayda meni obuningiz endi, ayda meni ibodat qilingiz endi" deb chaqirmadi. Birsi de o'zine tugul, har birsi Allah Teala'ga chaqirdi. Hatta İsa peygamberni Isus deb aytadilar ruslar. İsa peygamberni Allah'ın kulu hem ona ibadet kılırga undagan şu hatta İsa peygamberge de Allah-u Teala müracaat edip aytdi ve in qala Allahu ya İsa ibn Meryem Mana deb Allah-u Teala İsa'ga aytdi. Ey İsa Meryem oğlu anta qulta lin-nas ittakhiduni ve ummiya ilahayn min dunillah Sen mi kişilerni çağırdın? Niye kişiler seni ibadet kılalar? Sen mi kişilerni çağırdın? Mina ham benim enime ibadet kılırız. Allah'tan başka benim üzerine ilah edip alırız deyip. Sen alarını çağırdın mı deyip. Allah Teala'dan İsa'dan sıradı. İsa Aleyhisselam etti. Qâle subhanak. İsa etti ya Rabbim sen var kimşilikten de baksın. Sen var kimşilikten de baksın. Ma yekûnu li en ekûle ma leyse li bihakka. Men o'zimning haqqim bo'lmagan, mening pravim bo'lmagan, mening haqqim bo'lmagan narsani men aytaman. Eshitgan kishilarni de ya Rabbim o'zimga ibodat qilishga chaqirdim. Mening bunday haqqim yo'q deydi. In kuntu qultuhu faqad alimta. Agar da men kishilarni deydi, siz kishilar Bani Isroil xalqi menga ibodat qilamiz, menga ta'budimiz deb aytgan bo'lsam, sen bitanib bilir eding. Şuna göre aziz kardeşlerim, bugün nice milyar kişi eğer de İsa Aleyhisselam'ı Allah'ın kulu ama ibadet kılırız deyip ibadet kılıp yaşasalar da İsa Aleyhisselam Allah'ına çağırmadı. İsa Aleyhisselam o üzerine Allah-u Teala'nın kulu hem Peygamberi Kerim bildirdi hem hatta biz kitap ahillerinin üzerinin kitaplarında da Aleyhisselam'ın birgine bir sözü de yok. Min ile mina ibadet kılırız degan bir sözü de yok. Şu an burada her peygamber Allah-u Teala
нигезе булып тора. Калган нигезләр шушы нигезгә бергә. Һәм шушы нигезгә әйләнә. Шушы нигезгә нигезлә. Һәм Аллаһ Тәгаләнең китабы Коръән беренче битеннән алып, беренче аятыннан алып, ахыргы аятына кадәр безне Аллаһ Тәгаләнең хакына чакыра. Аллаһ Тәгаләнең зурларга, Аллаһ Тәгаләгә ибадәт кылырга чакыра. Аллаһ Тәгаләнең заты белән бәйле сыйфатларны сезгә аңлата. Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен аңлата аятта. Аллаһ Тәгаләнең кыла торган эшләрен аңлата. Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен, безгә булган хөрмәтләрен сөйли. Коръәндә Сөләйман Әшкар үзенең китабында әйтә, Коръәндә Аллаһ Тәгаләнең исем һәм сыйфатлары теге яки бу рәвештә 10,062 мәртәбә кабатлана. Коръәндә 10,062 мәртәбә ди. Әгәр дә Коръәннең битләренә булсак, бер биткә 20 мәртәбә килеп чыга. Шуңа күрә Коръәннең һәр бите безне Аллаһка чакыра. Без Аллаһка бирергә тиеш. Без Аллаһка ибадәт кылырга тиеш. Беренче чиратта аннан нәрсәдә өмет иткәнче шуңа чакыра. Һәм җәмәгать без дә кешеләрне бер Аллаһ Тәгаләгә чакырабыз. Безнең дә максатыбыз ниндидер сәяси партия, җыен, менә безнеке генә дөрес. Әйдә безгә килегез. Безнең 100 кеше иртәгә 150 кеше булачак дип ниндидер җәмәгатьләр җыю, ниндидер партиялар җыю безнең максатыбыз. Бар сәясәтчеләр, алар үз сәясәтләрен алгасында. Ләкин безнең максат без сәяси партия түгел. Хәтта дини кайбер илләрдә, гарәп илләрендә дини ниндидер хәрәкәтләр башланып, соңыннан сәяси партияларга әйләнүләр ул хәерле нәрсә түгел. Шулай ук без җәмәгать кешеләрне ниндидер бер шәйхка, ниндидер бер остазга чакырмыйбыз. Без кешеләрне ниндидер таблигка чакырмыйбыз, дәгъвәткә чакырмыйбыз. Без кешеләрне ниндидер халифәткә, дәүләткә чакырмыйбыз. Без чакырабыз кешеләрне бер Аллаһка ибадәт кылырга. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең кулы булып яшәргә. Һәм без беләбез, бүген җир өстендә картада зур-зур илләр бар, алар үзләрен ислам дәүләте дип игълан итәләр. Ләкин шунда меңләгән, миллионлаган кеше Аллаһ Тәгаләне оныталар. Аллаһка ибадәт кылуны ташладылар. Без бүген күрәбез телевизорлардан ислам дәүләте дип без күрәбез бүген мөселманнарны үтерүче, мөселманнарның канын коючы, күп мөселманнарны кимсетүче, шушы үзләре игълан иткән бөтен мөселманнарны күферлеккә чыгарган дәүләтләрне алар Аллаһка ибадәт кылучылар. Алар Аллаһ Тәгаләне зурлаучылар түгел, алар Аллаһның хакын күтәрүчеләр түгел, газиз кардәшләр. Күпме пәйгамбәрләрнең кулларында мөмкинлек булмады. Алар хәйрче булды. Күпме пәйгамбәрләрнең ашарга ризыклары булмады. Ләкин аларның Аллаһлары булды. Алар Аллаһка ибадәт кылдылар. Күпме пәйгамбәрләрнең алдарында гаскәр, уклар, кораллар тотып тормады. Юк, булмады. Ләкин аларның Аллаһлары булды. Алар Аллаһка ибадәт кылдылар. Күпме пәйгамбәрләрнең кулларында дәүләтләре булмады. Алар Фиргавынның астында, Намрудлар астында яшәделәр. Аларның иманнары Аллаһлары булды. Алар Аллаһ Тәгаләнең хакын торгыздылар. Аллаһ Тәгаләгә ибадәт кылдылар. Хәтта Советлар Союзы таралгач, күпме милләтләр бәйсезлеккә иреште. Әйе, шатлык булды. Күп кенә безнең татар милләттәшләребез киенде, бәйсезлеккә ирешә алмады. Аллаһ безгә насыйп итмәде. Ләкин карагыз җәмәгать. Бүген суверенитет, хәтта бәйсезлек алган күпме милләтләр, бүген мөселман милләтләр Аллаһ Тәгаләне бер аңа ибадәтне югалтып киләләр. Карагыз, бүген күпме генә элеккеге Советлар Союзы илләрендә җәмәгать үз күзләре белән барып күргәннәре бар. Үзбәкстан җирләрендә, башка җирләрдә күпме каберләргә табыналар. Әйе, күпме кешеләргә Аллаһка түгел, кешеләргә табыныр. Шуларга барып ярдәм сорап, шуларга мөрәҗәгать итәләр, шифа сорап балалары авыргач. Әйе, бәйсезлекләрен алдылар. Без мөселман җирлеге диделәр, ләкин Аллаһны югалттылар. Аллаһ Тәгаләне югалттылар. Хәтта Имам Бухариның әнә Риза Фәхретдин bundan 100 ел элек яза. Риза Фәхретдин Аллаһның рәхмәтендә булсын әйтә, Аллаһ Тәгаләнең дине, Коръән, сөннәт өчен күп тырышлык куйган Имам Бухари, әлхәмдүлилләһ, аның кабереннән
әлі ғибадат түрінде жасамақта. Алла Тағала аны саклады дейді. Сүннәткә булган, Құранга булган мәхәббәте өчендер дип 100 еллык яза. Ләкин бүген барып карасагыз, аның каберендә намаз укыйдыр. Әйе җәмәгать, Аллаһка ғибадат кылуны хәтта күп кенә үзләрен без мөселман җирлеге, мөселман халкы дип ишетәләр, югалтылар. Хәтта үзебезнең Рәсәйдә калган күпме Кавказ илләрендә. Әйе, бүген каберләргә барып шунда корбан чалалар. Бүген шунда Аллаһыдан сорый урында. Бүген үзенең баласына, туганына шифа сорап, шунда үлгән кешеләрнең җаннарына мөрәҗәгать итә. Шуңа җәмәгать, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ул яктан, әйе, безнең милләтебезгә хәзергә насип булмагандыр бәйсезлек суверен, ләкин җәмәгать бүген әлхәмдүлилләһ бездә әле без зур ил эчендә яшәсәк тә безгә булган мөмкинчелекләр, безнең булган Раббыбызга гыйбадәтебез әлхәмдүлилләһ күпкә шатланырлык. Хәтта бүген күрәбез, Таҗикстанда сакалларын угылдага барып сакалларын алып чыгарып җибәрәләр. Әйе, нинди бурыч әйткәндә безгә булган. Әлхәмдүлилләһ, ул яктан безгә җиңелрәк күпкә. Хәтта әлхәмдүлилләһ менә шул каберләрне күреп, шул нәрсәләрне күргәч, татар галимнәребез искә төште. Әйе, искә төшә шуларыбыз, алар моннан 100 ел элек, моннан 150 ел элек, без белмәгәннәр 200 ел элек, 300 ел элек безнең галимнәребез күпме көрәштеләр, шушы Аллаһның хакын саклап калу өчен. Күпме тырыштылар. Без аларны белмибез дә. Без аларга тагыда карыйбыз. Карагыз. Әле 19-нчы гасыр, 20-нче түгел, теге якка китсәк, Шиһабетдин Мәрҗани хәзрәтләре. Күп яшьләр белмиләр Мәрҗани. Аны ниндидер бер, менә күрше авылда мулла булып торган шуның кебек кенә беләләр. Башка йөри торган. Ләкин юк. Мәрҗаниләребез нинди зур гыйлем ияләре булды. Күпме кыйналды, күпме кысырыкланды. Һәм алар Аллаһның хакы өчен көрәштеләр. Әлхәмдүлилләһ, анда ул вакытта башка булды проблемалар, ләкин күпме көрәштеләр. Хәтта шушы Шиһабетдин Мәрҗани Бухарага баргач, аның бер туганы яза, Бухарага барып ди, андагы хөрәфәтләрне күргәч, күңеле төште. Яңгын чыккач, кадәр башлангач, кешеләр Аллаһы Тәгаләдән сорыйсы урынга, я Хуҗа Бахаутдин дип, Хуҗа Бахаутдиннән сорый башладылар ди. Аллаһы Тәгаләдән сорыйсы урынга ди. Шуларны күреп ди, аның күңеле Мәрҗаниның күңеле төшеп кайтты, һәм ул шуннан соң әйтте ди, безнең авыл халкының иманы да аларныкыннан югарырак икән дип әйтте. Минем авыл халкының башларының, әбиләренең иманы да аларныкыннан түзегрәк икән дип, ярдәмне Аллаһыдан гына сорыйлар безнең халкыбыз. Аллаһы Тәгаләгә тәкъдир әйтеп азан әйтәләр дип әйтергә теләгән иде ди. Шушы Мәрҗани хәзрәтнең туганы әйтә Мәрҗани хәзрәт. Күпме көрәштеләр, күпме тырыштылар әлхәмдүлилләһ. Карагыз, Риза Фәхретдин инде узган гасыр, 20-нче гасырда нинди авыр елларда мөфти булган, күпме хезмәтләр язды. Әлхәмдүлилләһ, китаплар язды. Аллаһның хакы өчен көрәште. Күпме кешеләрне юкка чыгарганда, кешеләр ачлык белән көрәшкәндә, ашарларына булмаганда, әлхәмдүлилләһ, Аллаһның хакын онытмады. Аның китапларында без күрәбез, ничек итеп ул безнең халкыбызны саклады, сәбәпче булды. Менә шушы хөрәфәтләргә төшкән. Карагыз, газетларда, журналларда язды, үзе чыгарды газетлар, журналлар. Үлекләрдән, мәйетләрдән хаҗәт сораулар, каберләренә барып корбаннар бугазлаулар, аларга сәҗдә кылулар. Ислам тарафыннан өйрәтелгән нәрсәләр түгел. Бәлки бу эшләр исламның рухына тәмам каршыдыр. Ул гадәттә белән мөселманнар бәләләренең сәбәбе ислам динен белмәгәннәрдән алганлыкларыдыр. Мәйетләрне олуглау ва алардан ярдәм сорау гадәте сәләф гасырларыннан соң ислам динен җиңеп, мөселманнар арасында урнашылды ди. Бу заманнарда булмады ди. Шура сүрәсе 11-нче номер, Шура журналы 11-нче номер 14-нче елда яза. Бу бөтен Рәсәйнең мөфтие була. Һәм шушы мөфти аңа кибеткә барып ипи ала алмады. Уйлап карагыз, бөтен Рәсәйнең мөфтие, без бүген хөкүмәтне сүгәбез, хөкүмәт бүген мөфтиләргә машина бирә, охрана куя. Әлхәмдүлилләһ, уйсыннар дигән министрларга ягә тишне. Безнең мөфтиләр ишәк тәйгәгә тиш түгел, вертолетта безне, хәзер министрлар вертолетта да йөриләр.
Elhamdülillah. Lakin cemaat qarabız başandır, Reza Fakhriddin bütün Rəsəyyə bir müfti bu kibitke varıp hemen ipi satmıyorlar idi, halk düşmanı dedi. Min ipi almayıp da kibitten. Min bugün ipiler bir prostoy avul mullası bozarga çıksam, Tajik Özbek kardeşler mesela neye beye çıra başladılar. Hazır etkin bilmen oldu. Min iyala başlayıp anda varmış. Bütün Rəsəyyə müftiyi Reza Fakhriddin bir alim. Allah'la kaşın kıraşken, din işin kıraşken o kibitke varlar, onu көп çırağa tıran olanlar, sen halk düşmanı dedi. O spekulyantlardan varıp, işlerle, müddetle değebilen, bizim ailesine ipi alıp koyatırlar. Mülen işin kıyınalganlar, Allah yolunda. Lakin Allah, elhamdülillah, hakkaşın көп kıraşkenler, evzalarını bilmeyizde. Aramız necip kuntericil vakıflarda, kabir ahirlerinden hacetler sorav, avruların şifalarını, İgirler yetişu, düşmanlarını halep kılılarda yerdemler bilevler, tevhid yolundan ayrılığı, Allah-u Teala'ya sıyırması, yalvarası kurunda Allah'tan vurulu ikeni məqlum bulur deyip, elhamdülillah, gazetlerde yazmış. Elhamdülillah, kutla karıştılar. Aramız Mufti Galimcan Garudi, Allah razı olsun. Ziyarattan, kışını için ziyaratlar varagat geçti. Ulumda isketçiliği işindi. Ahiretke eserlerinin işindi. Hem ölümlü bir vakitte de istek çağrı dürüst olmasa da dünya şırınları sebeple bu bisince ölümden kişiler gafillikte yaşadı. Lakin kabirlerge ziyaret gidiyor, gaflet gidiyor. Ölüm isket şüge sebep oladırdı. Hem sünnet bulgan ziyaret bu revişteki ziyarettir. Başka türlü ziyaretler, mesela evliyeler, izgiler kabirlerinde bilgili bulgan kabirlerge sadakalar getiriyor. Kurbanlar çalu, alardan yerden istev, hacetler sırav, onda ziyaretler sünnetke karşı, belki tabahat, bidigat ve bir türlü meclisiliktir deyip, din ve edep jurnalında onun için şeyini yazdı. Bu bizim alimlerimiz, çok mu kıraşkenler, çok mu izilgenler, çok mu kıyналganlar, hem Cenab-ı bugün de, vakit biz 3-4 kişi yılavızda, yarıydı Allah vakıtlarında sileştik. Allah ismi olsa, bu vakitte haybet bilen, Tigisin şeyler, nasıl şeyler korktuğumuz öte. Yani bu kişiler, bu bizim imamlarımız, hazretlerimiz, Allah işin kişiye göre siliktiği, Allah jurnallar çıkar. Allah bir nişe, Reza Fakhriddin'e nişe gazet, nişe jurnal altında basıp var. Elhamdülillah, işkine güne babay, otodan kurarız, işkine güne babay. Maşallah, nindi himmetli, kupma kitaplar çıkargan, kupma üzerinin halkına, elhamdülillah, Allah hakkını yetkirgen, Allah hakkını çıkar. Bugün cemaat, bugün bizim Tataristan gazetelerinde çok redaktörler, maşallah namaz okuşlar var, ibadet okuşlar var. Lakin bizim alarlar şeysimiz gelmiyor. Biz yaki yazabiliriz. Bugün imamlar yaki yazabilirler. Onlarla halak tutabilmeler. Yaki yazsalar da bütün dünyaya okuyana verirler. Önemli yazandırısı, beni basmıyorlar diye. Sen basırlık edip yaz. Reza Fakhriddin basırlık edip yazın. Müzik çıkardı. Kıldıralmasın müzik çıkardı. Yaki cemaat bütün kişileri yalanlar gidiyor. Yok cemaat. Bugün Tataristan'ın Respublika Kulen gazeteleri çıkar. Hazret Kurban'a birer vaaz yok mu? Hazretine Etyemil Faktur'unda birer vaaz yok mu? Hazretine Peygamberimiz Kur'unda birer vaaz yok mu? Hazretine Kurban Tuğunda birer vaaz yok mu? Deyip üzeri Hazretlerden sıranıp gelirler. Elhamdülillah bilirse sıramıyorlar bizden. El-Kaybir'den ettiler, yanarın sıkıntıyız diler. Lakin bugün bizim yazışlarımız. Çünkü bugün bize gerek yok. Bugün bizim anlık ilim alasımız gelmiyor. Bugün bizim halk dilini ilerlemek gelmiyor. Biz bugün Urşa'nı da bilmeyiz. Yaza başlasak, bir sözde işgalda yazıyoruz. Oysa öyle meşitlerine girsek de Simit'i hukuk degende de işgalda yazıyoruz. Biz bugün Tatar dilini de bilmeyiz. Çünkü biz hani gerek sanamıyoruz. Halk bizden. Mene bizim babaylarımız işte. Mene Allah'ta çıkanlar, biz çıkamıyoruz. Hatta bu güne mektepte okuyan, institutta okuyan yigitlerden, kızlardan sırasan kim olasın kilse, biznesmen olasın kile, sevdagar olasın kile, naşenlik olasın kile, yarayla kimlik, şilliklarımız var. Hakim bula bu kişi, hakim bula terbiyesi, hakim bula jurnalist, andak şey, sahabeler de şöyle kullanıyor. Allah-u Teala bize çok büyükler başlar. Bizim bu büyükler arkadaşımız geliyor. Aramız bugün çok jurnalistler, dinlik şarkılar, dinlik taharrufunda bilmegen, ellerindeki postoflar bugün nizavesini gazetede, bizni müftiyetli, tüven kalmanı, masrılık
нәрселерді жаза алады. Біз бір нәрсе жаза білмейміз. Біз ана кіші жиылып, бұл шай фәлән айтқан, сыптыған айтқандай бір-бірімізді сыйланып келіп тұрамыз. Біз ортақ кете алмаймыз. Міне біздің болғандарымыз абзаларны білмейміз. Biz Allah'ın kitaplarını okuyda almıyoruz. Şuna göre Cenab-ı Allah için dua kılıyoruz. Allah Teala rizalığı için çok mu kırışkanlar, çok mu tırışkanlar, Allah için, din için, ibadet için, tavhid için kırışkanlar. Elhamdülillah. Bugün bizim Özbekistan, Tacikistan, ben Özbek kardeşlerime bir söz etmeyeyim, Tacik kardeşlerime söz yedirmeyeyim. Lakin onda bugün çok mu meşritlerde kabirler, 8'er kabirde meşritte, bunlar kabir, meşritte namazı koşu olmasa. Elhamdülillah bizde bir andi meşrit, bizde meşritler şista. Hatta vaktinde Veliullah Hazret, bunu cennette bizim etti. Bizim Tatar'da en şista din kalmandı, çünkü bizim meşritlerimiz şista. Elhamdülillah da bir meclisi, bir deniyor. Şuna göre Cenab-ı boyunu sağlamak gerek. Boyunun da tutmak gerek. Halkta Allah'ı Teala'nın hakkın geliştirmek gerek. Bu bizim vazifamızdır. Eğer de bir yerde bizim hakkımızı kimsitseler, bizim işimiz biz yana başlayız. Bizni hurlasalar adalsizlikka turib chiqarasi kerak. Nishab sen meni hurlaysan, nega sen menga aytasan? Chunki bizning haqqimiz haqidadilar. Agarda bir o'rinda bizning haqqimizni hurlasalar, siyinamiz. Bir o'rinda Allohning haqqini kimsitsalar, ko'nglimiz kiyinadi. Payg'ambarimizning haqqini kimsitsalar, payg'ambarimizning haqqini yoqlarga tilaymizmi yo'qmi? Shunga so'rab berib o'zimizga. Biz o'zimizning g'alabasiyamiz. Alla Alloh taolaning amonat kimsitsalar. Allah Teala aytdi: "Va ma qadarulloh haqqa qadri." Alloh taolaning qadrini hurmatlaydi. Siz deyishni bilmaysiz. Shunga Rabbim bizga Allohning qadrini, Allohning hurmatini, Allohning haqqini bildirga nasib etsin. Ham Allohning yurtiga kelganda, erta bilan yiqilib turganda, men bugun Alloh taolo yo'lidan narsa beraman, narsa olaman tugul, narsa elektiraman tugul. Allohga bugun narsa beraman deb biz kelaverdik. Ham masjidga kelganda da bugun men davo qilib narsa so'raman tugul. İnşallah Teala sana ko'p ne'mat berdi. Bugun kelib rahmat ayt. Mana shu niyat bilan biz kelaverdik. Barakallohu lana va lakum fil Qur'anil azim va nafa'ana bil ayati va dhikri. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Дорогие братья, сначала себя, затем вас призываю к богобоязненности, к таква, ибо именно таква, богобоязненность, основа счастья, как в этой жизни, так и в последующей. Хочу привести вам слова одного из наших праведных предшественников, которые впали в мою душу, которые мне очень понравились, и, иншаллах, я прошу Аллаха, чтобы Аллах дал назидание мне и вам из этих слов. Один из праведных предшественников сказал: "Я думал, что в первую очередь раб любит Аллаха, и потом Аллах начинает любить его, пока не прочитал аят. Сура Аль-Маида, 54 аят. Я айюхаллазина аману, ман яртадда минкум ан динихи, фасауфа я'ти Аллаху биқавмин юхиббухум ва юхиббуна." О те, которые уверовали, если кто-нибудь из вас отступит от своей религии, оставит религию, откажется от нее, упаси нас Аллах, то Аллах приведет в эту религию других людей, более достойных, которых Он будет любить и которые будут любить Аллаха. Аллах сначала любит нас, а потом внушает в наши сердца, вселяет любовь. Поэтому Аллах нас в первую очередь любит, а потом мы начинаем любить Его. Я думал, что вначале раб, он делает тауба, кается перед Аллахом, а потом Аллах принимает его покаяние. Пока не прочитал аят сура Тауба, 118 аят. «Тумма таба алейхим лиятубу, инна Аллах хуа ат-таввабур рахим». Затем Аллах простил их. Для чего? Чтобы они могли раскаяться. Аллах прощает, а потом по милости дает нам возможность каяться перед Аллахом. Поэтому некоторые люди заблуждаются. Вот я со старых
если до смерти успею. Вот до 70 лет пока и водку попью, и погуляю, а потом намаз начну читать. Аллах Тааля, если даст тебе покаяться, тогда ты покаешься. А если нет, ты ни за что не покаешься. Поэтому Аллах прощает, потом дает возможность каяться. Я думал, что раб должен быть довольным Аллахом, а потом Аллах будет доволен им. Пока не прочитал аят «Рады Аллаху анхум ва раду анху». Аллах доволен ими, и они довольны им. Аллах сначала довольствуется, и потом вселяет души и сердца верующих довольство перед Аллахом. И это уготовано для тех, кто боится своего Господа. Инна Аллаху ва малайкатаху юсаллюна аля наби, я айюха аллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим иннака хамидун маджид. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأقم الصلاة.